Мин диджей Фатих. Her шаршамбы һәм йома 21 сәгатьтә Ватан лайв тапшыруында көтеп калам. Үзегезнең һорауларыгызны туры эфирда бирә аласыз. Ватан радиоһында осрашканга тиклем. Башкортостандың баш калаһында 21 сәгать. Һез Ватан интернет радионы тыңлайсыз. Хөрмәтле тугандар, эфирда Ватан лайв тапшыруы. Һәр шаршамбы һәм йома 21 сәгатьтә үзегезнең һорауларыгызны туры эфирда бирә аласыз. Хәйрле сәгатьтә, хөрмәтле достар, һез Ватан лайв, Ватан радиоһында Ватан лайв тапшыруын тыңлайсыз һәм карайсыз. Безне Башкортстан 24 телеканалында, Музыка Һөннәр төркемендә һәм инде YouTube каналда карарга мөмкин. Ә бүген инде бездә кунакта Башкортостандың, хәзер инде Татарстандың да бергә яшь популяр йырчысы Рена Эренти. Ринат, сәлам. Һине күрүемә безнең студияда бик шатман. Һиңа кызыклы һорауларда әзерләнде. Хәлдәрең нисек беренчедән? Хәлдәрем яхшы. Хәлдәрең яхшы. Шунда 7 генә әйтеп торып, хәлдәрем яхшы дип куйдың. Ике һүз әйтә алдым. Ике һүз әйтә алдың. Әйткәндә, хөрмәтле достар, без туры эфирда эшләйбез. Безгә үзегезнең һорауларыгызны шулык Музыка Һөннәр төркемендә булган чатта язып җибәрә аласыз. Унан өстәвеннән YouTube каналында булган чатта язып җибәрә аласыз. Әйтеп үттем бүген, Рена Эренти безнең РНТ, хөрмәтле достар, безнең студияла. Ринат, Казанга күсеп киттең, иң беренче шунда һорау барлыкка килә. Һорау килә. Нишләп Казанга? Нишләп Екатеринбургка түгел? Нишләп Казакстанга түгел? Менә ой гафу итегез. Казакстанга түгел. Нишләп икенче, мәсәлән, Мәскәүгә түгел? Үфер ягынан караганда, Казанда иң яхшы урын булды. Һин менә шулык әле Элвин Грейдың уңышын кабатлап үткән килдеме? Шуга күсеп киттеңме? Юк. Әлбәттә юк. Күп кешеләр шулай дип уйлай, ләкин улай түгел әсендә. Чөнки минең төп максатым ул музыкаль ягына үсәргә. Димәк, һин монда Башкортостанда музыкаль яктан кимәл буенча үстем түләйин. Үзеңнең юнәлешеңдә, мин әйткән килә. Юнәлешемдә. Аңлашылды. Менә дөресен әйткәндә мин караным һинең шулык булган йырдарыңды татарсала бит инде. Һиңа ушулай үзеңсә уйлау буенча нисегрәк әйткән килә инде. Һинең татар теле әзрәк саккына насаррак дип уйламайыңмы? Әлбәттә, шундый момент бар. Был эксперимент булды. Мин гел куркайным татар телендә йырларга. Һәм үзем өчен бу шундый бер теге нисек әйтергә? Побороть свой страх. Үзеңнең куркуыңды килеп сыгырмы, юкмы икән аңларга тырыштың инде. Эксперимент, чист эксперимент бу. Әле хатылдыңмы? Ринат. Әлбәттә, шулай күп кеше әйтә, хатылды. Ләкин минең өчен кеше хатылга, ул дигәнне ничек әйтергә? Үзенең Ватанның, үзенең республиканың, үзенең туган төйеген хаткан булып килсә. Әлбәттә, улай түгел, чөнки мин Өфөне яратам, Башкортостанды яратам, телемдә яратам. Аңлайм, мәсәлән, мин тегене пост эшләһәм. Всё, дуслар, мин башкорт телен яратмайм, Башкортостанды яратмайм. Үдитмәйм и китәм. Шулай булһа, әлбәттә, шулай итәргә булыр инде. Ләкин ул улай түгел. Аңлашылды. Менә шундай һорау тагыла. Казанда аксаны нисек эшләң? Нисек хугаһың? Башкортстанда еңелрәк инем, әллә Татарстанда еңелрәк инем? Сынлап әйтһәм, сында әйткәндә, Казанда еңелрәк. Нимәгә еңелрәк? Белмәйм. Акса бармы? Аксалы бар, кешеләр дә бар, кем сынлап яхшы әйберләр эшләргә килә. Ундай кешеләр күбрәк. Юк, тукта. Менә мәсәлән, Казанда һинең 1-2 генә сыгышың булды, шул ук бүген төнге клубларда, концерт залларында. Менә шул 2 концерттан гына һин акса эшләнең. Юк,
Унан башка мен аранжировкалар эшләдем. Аранжировкалар еді. Аңлашылды. Демәк, һин үзеңнең сифатлы аранжировкаларыңды татар йырсыларына хатаң инде. Аңлашылды. Һин Элвин Грейдың проектындамы? Юк. Демәк, күп кеше шулай уйлай, ләкин улай түгел. Аңлашылды. Мына жауап бергәндә кыйынмы? Мына мәсәлән, шулык һинең фанаттарың һиңа шундай һорау бирә бит инде. Һораулар күп киләме буның хакында? Гомумән әйткәндә, шулык мына Радик тыкындамы, Радик тыкында түгел? Әлбиттә. Юк. Авыр түгел. Авыр түгел дә. Хөрмәтле достар, Ринат һезгә көне-төне жауап биргәдер, шуга әгәр дә аның шәхси битләренә һез кушылганыгыз икән, һез үзегез һорау да бирә аласыз. Шундай һорау мына Башкортстанда һин бөтенләй әйткәндә, гомумән әйткәндә, гастрольдәргә сыкманың. Мына мәсәлән, һәрбер артист, башкорт артисты республика буйлап сыгып, турдар оештыра торган. Мына һин 2015 елдан бирле башкорт эстрадаһында дип әйткән килә, бердәлә тур булманы. Нишләп? Әллә һин курыктыңмы, кеше алмасмын дип? Юк, монда опять-таки ниндәй максаттар? Минем максатым ул теге музыкаль һәм саунд продюсирование ягына үтәргә. Яңа теге аранжировкалар өйрәнергә, яңа стильләр өйрәнергә эшләргә. Аңлашылды. Минем шундый максат булды. Саундмейкер буларак инде. Саундмейкер буларак һәм теге иң беренче максатым популяр булырга, максатым булһа, популяр булырга. Шунда әлбиттә мин турларга сыгыр идем, күп сыгыштар ясар идем. Ләкин минем теге төп максатым шундый берәйнәмә эшләргә, чтобы теге күп елларга калган. Был йырды мына мәсәлән мин яздым дигән, был аранжировканы мин яздым дигән, шулайрак булгансын дигән инде. Юк, аңлашылды. Мына турдар эшләргә шулай да уйлайһыңмы, юкмы? Бармы планда? Әлеге вакытта планда бар, чөнки пландар бар. Авыл буйлап или калалар буйлап? Белмәйбез әле. Чөнки һаман теге юнлы кешене таба алмыйм. Кем ярдәм итәр ошо форумда. Һуңгар ала һин тамирланды. Үзеңнең клибыңда, үзеңнең булган Инстаграмда булган тарихта гел халаң. Һин буның менә хайп йөргә теләйһеңме? Шундай һорау. Юк, монда теге чисто теге атайдың Атай буларак үзеңнең балаңды бөтәһенә лә күрәтергә, мына минем малайым дигән күрәтергә теләйһең инде. Шулай килеп сыга инде. Аңлашылды. Наил менән һин аралашаһыңмы? Баштайлмы? Ул әле гамәлдә кадәр ата. Аңлашылды. Һин мына мәсәлән Казанга күчеп киткәндән һуң күптәре шулык Наил Баштайлдылар күчеп китә дигән фаразлар бар ине. Был булдымы, булманымы дигән мин һораман һиңа мөрәҗәгать. Бер ай элек күчәргә тиешне, ләкин уның ниндәйдер эшләр монда бар. Сәбәпләре булып, ул шул эшләрне бетереп китәргә тиеш. Аңлашылды. Казанда ниндәй артистлар менән һин хезмәттәшлек итәң? Әлеге вакытта мин Айдар Галимов, Анвар Нургалиев, Радик Люлакшинга төрле проекттар эшләйм. Һәм Вилли дигән егеткә. Кем? Вилли. Вилли. Яңы әйткәндәй, уның һуңгы трегын бөтәһелә язалар, нәйт бөтәһелә Радик Люлакшиндан бәхет кошы дигән йөрү торганда ит, худ барайны. Мугайын ты. Ринат шулай дип, хөрмәтле достар, безнең тура эфирда, хөрмәтле достар, үзегезнең һорауларыгыз бар икән, безгә әлбиттә языгыз чатта. Без әлбиттә укып ишеттерәсәкбез һәм иң кызыклы һорауга без бүләк әзерләгәнбез. Ринат үзе махсус рәвештә бүләк итәсәк. Был көлке түгел, хөрмәтле достар, асын әйтәм. Һораулар безгә килгән шикелле, карап үтәйек. Һораулар әлегә килмәгән. Шулай да, Ринат, 10 елдан һуң үзеңне нисегрәк күрәң? Белмәйм. Әйтә алмыйм. Юк, мин күрәм үземне, ләкин шу туралы белмәйм. Аңлашылды. Мына пландар дур. Пландар дур.
Малайың, һинең юлың буенча барасакмы? Үзе хайлайсак. Үзе хайлайсак. Мин скитергә теге кеше үзе юлы менән барырга тиеш. Һәм уга камасоларга ярамай. Аңлашылды. Ринат, мен һиңа әйткәндә, бит 10 һорау әзерләгәнмен, шул 10 һорауга миңа җавап бирергә кирәк буласак, ул да булһа, был бик ябай, һин был һорауга әйеме, юкмы дип җавап бирергә кирәк. Бында теләһәндә йырдарды искә төшерергә кирәкме? Я учу башкирский язык дигән йырдарлар. Шуга тиз генә был һорауларга җавап бирергә кирәк буласак, хөрмәтле дуслар, без инде җавап алгансы Ринаттан, һездән без һораулар көтәбез. Киттек, хөрмәтле дуслар, Ринатка шундай һораулар. Беренче һорау. Киттек, Ринат әзерлән. Катыныңа хыянат иткәнең булдымы? Юк. Бассейнда йылытып йөргәнең булдымы? Юк. Булманымы? Сәхнәгә исерек килеш сыкканың булдымы? Юк. Аңлашылды. Танауыңды еш сокыйыңмы? Йондыздар ауырман ауырмайыңмы? Юк. Аңлашылды. Һинең полиция хезмәткәрләре тотканы булдымы? Бар. Катыныңдың СМС хәбәрләрен яшереп укыганың булдымы? Булды. Касан һуңгы тапкыр? Бер ел элек. Бер ел элек. Бәдрәфтә ултырганда тавыш сыкмаган өчен кранды токандырганың булдымы? Булды. Пластик хирургия турында уйлаганың юкмы? Юк. Аңлашылды. Ринат безгә тилгенә һорауларга җавап бирде. Ринат, һине котлайм. Һиңа охшагандыр дип уйлайм. Хөрмәтле дуслар, без инде без тура эфирдә эшләйбез. Әлбәттә, музыка хөрмәт төркеме һәм инде кемдер безне YouTube'тан карап утыра икән, үзенең һорауларын yetkira ала. Ринат, менә һин тагыла әйткәндәй, музыканан тыш нимә менән шөгыльләнергә яратаһың? Сноуборд. Ага. Менә мәсәлән, кемдер бүлә сноуборд, кемдер саңгыга бүлә. Саңгы охшамаймы? Юк. Чөнки белмәйм. Охшамай. Һин сноубордта яйгыһынмы, әллә кышкыһынмы йөрергә яратаң? Кышкыһын йөрергә яратаң. Менә кызлар күпме? Кайда әле ул? Провокацион һорырга бирергә тырышам, Ринатка килеп сыкмай, хөрмәтле дуслар, бәлки һезнеке килеп сыгыр. Ринат, яңа трек безнең бар дип һин эндәшкәннең, һуңгы трегыңның исеме нимә дип атала? Ниндәй? Әле менә Һуңгы сыккан или сыкмаган әле. Пример. Исемен бирмәдек әле. Исеме юк әле. Юк. Мин һиңа тәкъдим итәм шул йырды тыңлап алабыз, тыңлап алгансы без һорауларда карап үтербез, яме. Шулай дип, хөрмәтле дуслар, безнең тура эфирда Ринат РН. Без инде эксклюзив, хөрмәтле дуслар, эксклюзив был әле бер гадала яңгырамаган Ватан интернет радионда эксклюзив вер. Был демо-версия. Был демо-версия әйткәндәй, хөрмәтле дуслар, тректан һуң без әлбәттә кире әйләнеп кайтасакбыз. Рәхим итеп тыңлагыз. Һиңа нимәннәндер кәрәк башларга, йөрәк һәр сакышана бара яхшыга. Кайда булыр инем кем белә, ышанысың булмаһа өмөткә. Яшьтәрең охшамый бер сак бер кемгә, уфтануың кәрәкмәй һәр сак һис кемгә. Ышанысың һинең мәңгегә, бердән бер терәгең ул гомергә. Минең кулда һинең кул, әйдә артымдан дөнья ҙур. Якынырак эргәмдә бул, тормоштың ямын күр. Минең кулда һинең кул, әйдә артымдан дөнья ҙур. Якынырак эргәмдә бул, тормоштың ямын күр. Бәлки күренәлер һинең күҙеңә, алтын балаҫ юлыңа бер саҡ түшәлһә. Ысынында етһәң был үргә,
танауыңды күтәрмә. Кайдарда булыр инем кем белә. Ышанысың булмаха яхшы өмөткә. Кайда калыр инем кем белгән. Колак халкым кешеләр бүденә. Минең кулда һинең кул. Әйдә артымдан дөнья ду. Якынрак кергәндә бу тормыштың ямын күп. Минең кулда һинең кул. Әйдә артымдан дөнья ду. Якынрак кергәндә бу тормыштың ямын күп. Тормыштың ямын күп. Минең кулда һинең кул. Әйдә артымдан дөнья ду. Якынрак кергәндә бу тормыштың ямын күп. Минең кулда һинең кул. Әйдә артымдан дөнья ду. Якынрак кергәндә бу. Һиңа нимәнәндер кәрәк башларга. Йөрәк һәр сакышана бары яхшыга. Кайда булыр инем кем белә. Эй! Шулай дип, хөрмәтле достар, яңа тректы тыңлап та үттек. Ринат, был йырдың әле исеме билдәһел дип куйдың. Касан яздың? 1-2 арналык. 1-2 арналык. Мына дем версияны тыңлап үттек тә, бер йырсының стилен искә төшерә, ул да булга минеңчә, мин бұл буны берәүгә лә үземнең мнениемда башкортча ничек була? Үземнең фикеремдә әлбәттә. Үземнең фикеремдә берәүгә лә әйтмәйм, шулай булырга тиеш дип. Әмма Элванга охшаган, Шундай бар. Һин Элванды тыңларга яратам. Юк. Аңлашылды. Ә менә шулык сит ил шулык булган Россия эстрада йондызларын кемдә үз итәм? Әлбәттә Макс Корж беренчедән. Юк. Юкмы? Мен уны һирәк тыңлайм. Соңгы вакытта мин һирәк музыканы тыңлайм. Тыңлагам ул Дилан Фрэнсис, DJ Snake, Стив Аоки, Yellow Claw. Теге, күбрәк ул EDM музыка. EDM музыка. Әйткәндәй, мына яңа юнәлештәге булган дискотекаларда асып ебәргә уйлайһығыз. Ул да булга был шәмбе була. Иртәгә безнең Четверг. кесеюма. Иртәгә безнең кесеюма һәм инде EDM вечеринка буласак. Пропаганда тип атала. Димәк, был әйткәндәй националь музыка бында булмаясак. Юк. Тик стиль музыкаһы буласа инде. Стиль түгел, теге, EDM. EDM стилендә язылган музыка буласак. Аңлашылды. Безнең монда шулык башкорт диджейдарынан Наил Баштайлда бар. Тагы кем буласак? DJ Арслан. DJ Джойман. Иршат Ибрагимов. Фамилияһын дисем не путаю. Мин һәм тагын бер егет исемен оныттым. Идель. Аңлашылды. Никнеймын белмәйм. Исеме Идель. Аңлашылды. Ә менә катының нимә белән шөгыльләнә? Менә мәсәлән Казанга күчеп китер алдыннан уның Айгул Нигма дигән компанияһы бар иде. Был Айгул Нигма компанияһын яптымы ул? Юк, Казанда икенче филиал асырга йөри. Димәк, монда Өфөләге булган филиалы ла бар. Эшләй. Аңлашылды. Ә менә Казанга күсәбез дигән хәбәр алгас, ул ничек буга караны? Сынап әйткәндә, уның идеяһы булды, Айгулдыки. Әйдә Казанга күсәйек динем. Һәм мин Мин за любой кипиш дигән. Аңлашылды. Тагыла музыка ягынан, безнең башкорт эстрада ягынан караганда, кемдәрне үз итеп тыңлай алаһың? Буга тиклем әйттем, мин музыканы бөтенләй тыңламайм, ләкин бер-ике артистты әйтә алам. Ул Бүреләр, әлбәттә,
МС Куян. МС Куян. Яңа оның дебютный ері сыққайна. Наиль Башстайл. Таған кім? Элвин Грей. Аңлашылды. Хөрмәтле достар, без инде тура эфирда эшләйбез. Һез үзегезнең һорауларыгызны бирә аласыз. РНТ-га шул ук кемдер безне музыка хөнмәт төркеменнән карап утыра икән, YouTube каналыннан карап утыра икән, андагы булдырылган чатта һез үзегезнең һорауларыгызны бирә аласыз. Шуга каваланыгыз. Эфир бетүгә безнең вакыт әз генә калды. Ринат халкыбыз киләсәге тураһында борсыламы икән дип һорайлар. Һәм инде икенче һорау Йыйынга Үткәл авылына бараммы дигән. Үткәл авыл турында белмәйм. Мөгаен бер касан барырмын. Беренче һорау ни булды? Беренче һорау булды. Ринат халкыбыз киләсәге тураһында борсыламы икән дип һорагандар. Элек борсылайным, хәзер безнең безнең глава алмаштырылды. Башлык. Башлык, икенче башлык һәм мөгаен яхшырак булыр дип уйлайм. Аңлашылды. Менә Ринат, һине тыңлаучылар аудиторияһы ничә яшькә тиклем? Мәсәлән, шул статистиканы алып караганда, бәйләнештә, Инстаграмда 14-24 яшь. 14-24 яшь. Димәк, алар һине үз итә инде. Кызыклы мәлдәр Казанда булган, һәлә үтәле. Нимәләр булганы булды? Белмәйм, нимәләргә. Шул ук Элвин Грей менән бергә эшләгәс, проектта булмаһаң да, шул ук артистларны күрәһеңдер инде. Рәсәй, Казан. Бугат тиклем күрә торган, хәзер күрәм. Менә әйтеп үттең бит инде һин Айдар Галимов менән хезмәттәшлек иттең дип. Нимә эшләнең ага? Мин уга бер аранжировка эшләнем, хәзер икенче аранжировканы эшләнем. Димәк, һинең стилиндагы булган аранжировкага охшаны. Юк, мин оның стилендә эшләнем. Һин аның стилендә эшләнең, аңлашылды. Менә Тагла Нургалиев, Анвар Нургалиев эшләтте инде бит. Ага нисә эшләнең инде? Берәүдә эшләнем. Касан йокларга ятаң, касан килеп тораһың? Һуңгы 3-4 көн мин нисәлә? Өстә торам. Өстә торам? Ятам таңгы 6 сәгатьтә. Так, өскө көндүзгө тораһың йокунан, 6-га хәтле йөрим. Таңгы 6-га тиклем йөрим. Быга тиклем беренче ай Казанда булганда мин 11-дә ята торганым. Кичкеһен 7-лә тора идем һәм студияга бара торганым. Хәзер мәдрәк режим опять үзгәрде. Өфөнән Казанга күчкәндә безнең бит инде сәгатьтәр аермаһы 2 сәгатьтә һиделдеме шул? Һиделде, һаман да һиделә. Көн һайын һин беләһең, минең запаста 2 сәгать бар. Менә шул ук буш сагыңда нимә белән шөгыльләнергә яратаһың? Тамерланма уйнайм. FIFA. Әлегә өйрәтәм, бәлки әлеге вакытта аңламай әле. Булай кисә өйрәттем уны аяк менән тибергә. Аяк менән тибергә. Бу футболда инде бит. FIFA-ла. Аңлашылды. Күрәттем нисек басырга, нисек кайда тибергә кирәк. Аңлашылды. Хөрмәтле достар, без инде тура эфирда эшләйбез. Һездән һораулар көтеп калабыз. Иң кызыклы һорауга без бүләк әзерләгәнбез. Ринат һәм инде Ринат һеҙгә бүләк әҙерләгән, мин дә әҙерләгәнмен. Шуға тиҙерәк булығыҙ. Беҙҙең ҡыҙғанысҡа ҡаршы 5 кенә минут ваҡытыбыҙ ҡалды. Ринат, мына мәсәлән, шул уҡ Ҡазанда булыуың оҙаҡҡа булырмы тип уйлайһыңмы? Әллә Башҡортостанға кире ҡайтырға уйҙар бармы? Башҡортостан тураһында белмәйем, нисек булыр, сөнки быға хәтле беҙҙә джаз ярата инеләр. Артабан белмәйем, ниндәй музыканы яратырҙар. Былай Ҡазанда
1 елға точно. Қазақстан эстрадасына сығырға ой бармы? Ой, жоқ. Нешләп? Білмеймін. Ауыр болыр деп ойлайсың? Ауыр түгел, не интересно. Рус эстрадасына? Деген пландар бар. Пландар бар. Аңлашылды. Элвин Грей өзінің проектін алырға ойы жоқ ма екен? Білмеймін, бұл туралы сөйлескенік жоқ. Шулық алып қарағанда, бұл ситуацияға несек қарайын? Шулық güzel әлік анан алда бетінде болды. Макгрегор мұнан Хабиб Нурмагомедов. Ғафу етіңіз, құрметті достар. Нурмагомедов һәм енді хәзір мұна Hungarala güzel менен Радик. Һин кем яқлы? Әлбетте Элвин Грей яқлы. Элвин Грей яқлы досың болғанға мәлі? Білмеймін, мен теге всех подробностей не знаю. Бұлай бұл фікірімге қарағанда ойлаймын Элвин Грей дөріс. Мен ислам несік бұл жерде яддылар, кем ядды. Мұшы ситуациялы Радик әлбетте дөрісін айты. Аңлашылды. Құрметті достар, біз енді тура эфирде эшләйбез. Біздің қарамақта әлбетте біздің сұрауларыңызды біз күтіп қалабыз. Бізге сұрауда келіп кеткен ертеге прожаркала неме болады деп сұрағандар? Ертеге прожаркала бик қаты боласақ енді. Қаты боласақ, мен әдіріп бітмәнім әлі, ләкин бүгін әзірлеп бүтірмін деп ойлайым. Әм ертеге сынапта қаты боласақ, қатта бәлкі хуғышып бүтірбіт. Хуғышып бүтірбіт. Амына, хинің ижадың да башланып кетті шул бір ер мұнан. Ол да болға қуанам. Жоқ. Аяқ астында? Жоқ. Ненде ер? Тәуге ері аяқ астында болды, онан хин хәммен болды. Хин хәммен? Онан ғына қуанам сұқты. Қуанамды ядғанда хин мұна хит болады деп яддың ма? Әлі бәлкі бірігі хатырға ойлағаныңдыр. Сында еткенде әр бір ерде ядғанда хин біләң бұл хит деп. Әр бірігі? Оны хатырға ойларым болмағайны, ләкин мен ислайым бірінші тапқыр Қасан Радикка көреткенім. Ол бірінші таңлаудан хоң әйтті, мұна қыланам, ошы ер хит тені. Шулай келіп шықты. Аңлашылды. Бізге қарау кейген екіншісі бәппес артынан ең мағи ғылмай деп қарағанда? Әлбетте ең арды. Қыдықай ма, малай ма? Айгөл қыдықайды. Әлбетте қыдықай, шынки малай бар, тағын әдір қыдықай керек. Қыдықай керек енді. Малайың әлігі мәлді немелер ішләу өрей? Неме ішлерге ярата? Түрлі бірлер ішләй. Қысқыра. Ұғыша, әлі неме өйләй, мен аңламайм неме өйләй, әгөл гел аңлай. Жоқ, мен бек ұшатмын, сүнке мен бұшылық тарихтарда қарап ұлтырғанда, хіз аны башқұрт тілін өретегіз. Шылық май теп етемі әлі ол? Май. Май. Тағы нендей? Хауты, хүтті сүтті. Хүтті сүтті. Бұл Татарстандың. Жоқ, ұфалай яшаганда ол гел сүт. Хүт, сүттігіл хүт. Сүт. Нетем хау айтайын да енді. Жоқ, аңламай сүт. Атайың ма әсей несе қараны қазанға көсеңіңді? Бірнесекті қараманы бар. Біздің радио тыңлаушыларға нендей тілектерің бар? Біздің тыңлаушыларға гел өдігізді тыңлағыз. Өз йолығыз мінен бұлығыз, өз йолығыз мінен барығыз. Шолай. Аңлашылды. Шолай деп, құрметті достар, біздің тура эфирда Рена РНТ болды. Зор рахмет бізді қарағаныңыз үшін. Бізді әр шаршамбы һәм йома Ватан радиоғында бізді көтіп қалабыз. Келесі сұрашқанға тіклім хау бұлығыз деп үндешім. Хау бұлығыз. Хау бұлығыз.